Әссәламү алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен июнь аена махсус әзерләнгән Ярдәм милли ислам хәйрия фондының эшчәнлегенә багышланган чираттагы видеожурналыбызны тәкъдим итәбез. Ул Рамазан аена багышлана. Сезнең белән мин, Римма Гатина. Быелгы июнь ае безнең күңелләрдә изге Рамазан ае, ураза тоту белән бәйле хатирәләр белән истә калды. Шулар турында алдагы берничә минутта. Изге ай буена без мөселманнар хәрамнан тыелып, Аллаһ кушканнарны үтәп, шәфкатьле эшләр кылып, ятимнәргә, игътибарга мохтаҗ, ялгыз һәм авыру кешеләргә ярдәм итеп ураза тоттык. Төннәрен тәравих намазларында, сәхәр, таң аткан вакытларда догада булдык. Изге Коръәндә бер генә игелекле эш тә савапсыз калмас диелгән. Бик тырышып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ураза тотуыбызның билгеле бер нәтиҗәсе һәм шатлыгы булган Ураза гаете быел айның ахырына туры килде. Һәр мөселман өчен Ураза гаете иң мөбарәк бәйрәмнәрнең берсе. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең бер хәдисендә, Әгәр минем өммәтем кешеләре Рамазанның савабы ни дәрәҗәдә зур икәнен белсәләр, Алар Рамазан аеның ел буе дәвам итүен теләрләр иде, дигән. Без, мөселманнар, Рамазан аеның һәр көнен олылап, Аллаһның рәхмәтенә, бәрәкәтенә ирешергә тырыштык. Кадер кичәсен көтеп алдык. Гает иртәсен исә госел коенып, чистарынып, пакьләнеп, фитра сәдакаларын, зәкятне ияләренә тапшырган мөселманнар мәчетләрдә каршылады. Быел нәзарәтнең голәмәләр шурасы фитра сәдакасының күләмен арпа бәясенә карап 100 сум, йөзем бәясенә карап 600 сум дип билгеләде. Зәкят түләр өчен быел нисаб, зәкят түли башлар өчен минималь сумма күләме 198 мең сум дип куелды. Иртәнге ике белән өч арасында инде Ярдәм мәчетенең фарыз залларында, коридорларында да, хәтта ишек алдында да алма төшәрлек тә урын юк иде. Хак Тәгаләнең изге сүзләрен, ягъни Коръән аятьләрен тыңлап, тәкъбир әйткәннән соң яңгыраган бәйрәм вәгазе мөселманнарны тагын да тәэсирләндерде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, бүген Гает көне, Гает фитр, Ураза гаете бәйрәме. Бу көн бөтен җир йөзендәге хак мөмин мосылманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт нурлары чәчелгән һәм бөтен мосылманнарның изге теләкләре вә мөкатдәс тәкбир авазлары күкләргә ашкан көнедер. Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәримдә әйтелгән, Барча мөэминнәр бер-берсенә дин кардәшләредер аятенә ияреп, Җир шарында яши торган барча әһле ислам бәндәләре бергә шатланып, бер-берсенә сәламнәр җибәреп, бер-берсенә изге теләкләр теләкләрдә булып, бер-берсенә ярдәм күрсәтеп бәйрәм итә торган көндер. Пәйгамбәребез үзе үзенең бер шәриф хәдисендә әйткән иде, Мусульман икенче мусульманга кардәштер, аңа золым явызлык кылмас һәм авыр вакытта ташламас, хыянәт итмәс. Итмәс. Шуның өчен, газиз дин кардәшләрем, Аллаһ ризалыгы өчен арабызда булган күңелсезлекләрне ташлап, бәхилләшеп, хәтерләребездә калган начарлыклар булса, без бер өммәт дин кардәшләре бит дип ризалашып, бер-беребездән гафу үтенеп, Бер-беребезгә һәм ярдәм сораучыларга булышып, бу көннең олуглыгын танып, барча эшләребездә кешеләр белән нинди генә мөгамәләләребездә булсак та гаделлекле һәм тугрылыклы булырга һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын, мәгъфирәтен алырга тырышыйк. Мөхтәрәм җәмәгател мөслимин, шуны онытмыйк, Аллаһ Тәгалә без бәндәләренә камил шәфкатьле вә мәрхәмәтле булганга, Үзенең хәбибе Мухаммәдел Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмне, Бөтен җир йөзендәге адәмнәргә пәйгамбәр итеп җибәреп, безне тугры юлга күндерү һәм без, адәмнәрне, дөнья вә ахирәт бәхет-сәгадәтегә, изге дәрәҗәләргә ирештерү өчен, Ислам динен безгә зур нигъмәт, бүләк итеп бирде. Мөселманнар ел буе көтеп алган изге Рамазан ае бер мизгел кебек үтте дә китте. Ярдәм мәчете мәхәлләсе бу айда нинди изге гамәлләр кылды соң? Иң беренче көн саен без ифтарларны оештырдык. Безнең беренче көннән башлап ахырына хәтле шулай ниятлибез ифтарлар. 1200 кешегә әзерлибез. Кайвакытта күбрәк кеше дә килгән көннәр дә булды. Ә, безнең монда чатырларда ике чатыр, ә, арты, артыбыздагы чатырда 1000 кеше, ә, тагын бер чатыр безнең бар. Ә, безнең чатырларда Сукырлар да катнаша, коляскадагы инвалидлар да катнаша, ишетмәүчеләр һәм башка төркемнәр дә катнашалар һәм безнең мәхәллә халкы, кунаклар бик шундый күркәм рәвештә алып бардык, чөнки бөтенесе шатланып-шатланып китәләр иде. Нәрсә дип әйтергә була? Монда без ике чатырда да безнең программа эшләп килде. Безнең шушы Рамазан аена багышланган вәгазьләр сөйләнде хәзрәтләр тарафыннан. Бу изге Рамазан ае булгач, күбрәк итеп изгелекләрне эшләргә тырышырга кирәк. Шуны шуны истә тоттык. Әлбәттә, безнең безнең эшләүчеләр, монда ярдәмдә эшләүчеләр күп күбесе инде волонтерлар булып Монда катнаштылар. Ифтарларга килгән кунаклар төрле булган кебек, авыз ачу мәҗлесләрен оештыручылар да төрле иде. Ай дәвамында казанлыларны һәм Татарстан башкаласы кунакларын ифтар ашлары белән сыйлаучы иганәчеләр арасында дини лидерлар, сәясәтчеләр, эшкуарлар, мәдәният һәм фән эшлеклеләре, иҗтимагый оешма вәкилләре дә бар иде. Алар дуслары, туганнары, гаиләсе белән бергә ифтар оештырды. Ифтарларны оештыручылар да, өстәлләрне коруда катнашкан волонтерлар да Аллаһ Тәгалә ризалыгын өмет итеп, савапка омтылды. Бу айда бер фарыз гамәлне башкаручы исә нәкъ башка айларда 70 фарыз гамәл үтәгән шикелле булыр. Бу ай сабырлык ае, сабырлыкның нәтиҗәсе исә җәннәт. Мөэминнең бу айда ризыгы арта. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вәссәлам ураза тотучы кешене ашатырга булышкан кешегә үзе ураза тоткан кебек әҗер языла дигән. Бу хәдис изге Рамазан аенда тырышлык күрсәтергә, ярдәмләшергә һәм игелек эшләүне арттырырга этәрә. Рамазан буена Ярдәм мәчете чатырларында 36 меңләп кеше авыз ачты. Ярдәмдә шулай ук сәхәрләр өчен дә мул табыннар әзерләнде. Сөекле пәйгамбәребез, Сәхәр ризыгын ашагыз, чөнки сәхәрдә бәрәкәт бар, дигән. Әгъузу билләһи минәш-шәйтанир-раҗим, бисмилләһир-рахманир-рахим. Менә без бүген монда ифтарга килдек. Ифтардан без тагы бу Ярдәм мәчетенә көн саен килеп йөрибез. Уразалар үтә, таравихларны укып бетерәбез, Алла бирсә. Сукурга да калабыз. Безнең группада ишетмәүчеләр, алар да намаз укырга тырышалар, хәрефләр өйрәнәбез. Лә иләхны өйрәндек инде, иншалла. Аларга бик ошый монда. Ярдәм мәчете безгә бик күп өйрәтә. Ничек үзебезне намазда тотырга кирәк, ничек киенергә матур итеп. Иншалла, монда шул хәтле сөйкемле безнең мәчетебез. Без шул хәтле яраттык бу мәчетне. Тагы да киләсе елларга шушы мәчетләргә килергә насыйп булсын. Ярдәм милли ислам хәйрия фонды изге Рамазан аенда ифтарлар уздырган изге күңелле бәндәләргә рәхмәтен җиткерә, эшләрендә уңышлар тели, алга таба да хезмәттәшлеккә өметләнеп кала. Рамазан чатыры ул иман вәгазе дә, матур итеп Коръән уку да, шигырьләр дә, нәшидләр дә, бәйрәм табыны да. Нәкъ менә ифтарлар исламның асылын, тынычлык ярату, киң күңеллелек һәм кунакчыллык сыйфатларын ачып бирә дә инде. Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтүе буенча җиңел дин һәм инде шушы дин тотуыбыз сәбәпле кешегә үзенә бик күп файдалар ала. Ярдәмдәге ифтар мәҗлесләре ураза тотучыларның бер-берсе белән дуслашуларына да сәбәпче булды. Аллага шөкер, мәчетләребез тулы, ахшам намазларын бергә укып, җәмәгать намазларын укып, шушында бергә авыз ачуыбыз киләсе елларда да кабатлансын иде. Үземнең бер шигыремне беренче ифтарда укып үткән идем. Инде шушында Гамил әфәнде әйткәнчә, күпләр белән дуслаштык та, шул шигыреңне тагын бер укы диделәр. Рамазан ае кергәч язган шигырем. Бисмилләһи, туганнарым, янә җитте Рамазан, изгелектә ярышырга Вакыт җитте яңадан. Уразада бар бәрәкәт, чын күңелдән үтәсәң. Ятимнәргә, фәкыйрьләргә өстән карап үтмәсәң. Шөкер итсәң булганына, риза булсаң барына, бу җаннарга тынычлык та шунда гына табыла. Уразаның шәриф мәле, төнге сәхәр вакыты. Бу вакытта табыладыр күңелләрнең якуты. Иртәнге намазга дәшә моңлы азан авазы. Бу вакытта һич йокламас, чын мөселман баласы. Безнең ифтарларыбыз ахырына якынлашып китә инде. Күбеселәр белән без уже туганлашып беттек, күбесенең хәлләрен белеп, шулай уже э, без аларны уже күбесенчә белеп бетердек инде. Шулай итеп, э, икенче елга хәтле без аларны сагынып торырбыз инде. Шушы матур ифтарларыбыз үткәнгә без бик сөенәбез. Ярдәм мәчете ифтарлары бөтен Рамазан буена бөтен Казан халкын үзенә җыючы һәм туплаучы булды. Монда инде бу үзенә күрә бер тартып тора, бердән бу Казандагы иң күп халык җыела торган урын. Монда меңнән артык кеше авыз ача. Башка мондый мәчет юк Казанда. Аннан соң бу теге социаль ярдәм, э, күзләре күрмәүчеләрне, һәртөрле э, инвалидларны үзенә җәлеп итеп, бөтенесен магнит кебек тартып тора. Мин инде 4-5 ел киләм монда, ел саен киләм. Әлхәмдүлилләһ, мин бик ши, мин бик шат. Килгән кешеләр дә менә миңа кичә генә бер хатын әйтте, даже менә монда кайсы бер авыр фигыльле хатыннар да монда моннан э, җиңеләеп, ягъни дус булып, әйбәт булып кайталар. Бөтен кешегә җиңелрәк, бөтен кеше бик яратып йөри монда. Әгъузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи, әлхәмдүлилләһи, әлхәмдүлилләһи. Шушы көннәрне күргәнгә Аллаһ Тәгаләнең шушы көннәрне биргәненә, шушы кадәр итеп безне ашатканыңа, ашаткан кешеләрнең шушы аяк-куллары сызлаусыз булсын, киләчәктә куанып, куанычта яши торган, балалар куанычын күрә торган, шундый балалар үстерә торганнарны Аллаһ Тәгалә сезгә насыйп итсен. Сезгә дә менә шушы эшләрегез өчен куаныч Аллаһтан ярдәменнән Кешеләрне шулай сөендергән өчен, алдагы көннәргә юл күрсәткән өчен, я Раббым, куанычлар белән яшәргә язсын. Шатлыкта, байлыкта, куанычта шулай йөрергә барыбыз да насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Мин белмичә килдем, килдем дә сорадым инде менә Фирая апайдан. Мин әйтәм, монда минем шикелле кешеләрне ашаталармы, авыз ачтыралармы дип оялып килдем. Потому что әби түгел бит инде. Шуннан, шуннан ул әйтте, ярый, бөтен кешене ашатабыз, эчертәбез диделәр. Намазлар укытабыз диделәр, укырга була диделәр инде. Менә шуннан өченче ел инде, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, бик ошый. Аллаһ Тәгалә риза булсын инде тоткан уразаларыбызны, кылган догаларыбызны, укыган намазларыбызны Аллаһ Тәгалә кабуллардан итсен. Адаштырмасын, саташтырмасын, адаштырган, саташтырганнарны шушы сираты мөстәкыйм юлларына бастырсын, Раббым Аллам, я Раббыем. Бәрәкәтле гомерләребезне бирсен. Үзенә генә гыйбадәт кыла торган Раббым Аллам, сәламәтлекләребезне биреп, хәерле гомерләребезне бирсен Раббым Аллам, я Раббыем. Сәламәт булыгыз! Бу ифтарлар туганлык җепләрен ныгыту һәм туганнар җыелып, хәл-әхвәл белешү өчен дә менә дигән форсат. Ифтар мәҗлесе, менә бу Рамазан аеның аның фазыйләтләре шунда ки, ул туганлык җепләрен тагын да ныгытырга, тагын да җылытырга. Аның төп максаты шул. Без Аллаһы Аллаһы Тәгалә әйтә, мин ди, уразаны ди, бәндәләрем ди минем өчен тота ди. Чынлап та, көне буе ашаудан, эчүдән һәм башка нәфсебездән тыелып торып, без кичкә Менә рәхәтләнеп, кайсы айда без әле болай җыелыр идек? Безнең мөмкинлегебез юк бүтән айларда болай ук җыелырга. Ә ифтарның, Корбан бәйрәмнәре, менә ифтар мәҗлесләренең төп фазыйләте, төп, төп мәгънәсе, Аллаһы Тәгаләгә якынлашу, җирдә туганнар белән дусла, якынаю, бергә булу, яхшылык, яхшы гамәлләр эшләү. Әнә Оренбургтагы милләттәшебез Рәсим Кәримов Ураза тотарга дип, бөтен гаиләсе белән Ярдәм мәчетенә килгән. Приехал сюда держать уразу с семьей вместе, и мы. Гаиләбез белән бергә ураза тотарга дип без монда килдек. Мин үзем күптән ислам динен тотам. Балалар өч ел элек уразаны тулы бер ай тота башлады. Без үзебезнең мөселман гаиләсе икәнлегебезне күрсәтергә тырышабыз. Бергәләп хәдисләр, Коръән сүрәләрен укыйбыз. Ислам турында яңа белемнәр үзлштерәбез. Кызларыбызның бу мәчеттә Коръән укырга өйрәнәсе, Коръән-хафиз буласылары килә. Безгә Ярдәмдә бик ошый, монда тулы бер гаилә кебек. Әлхәмдүлилләһ. Биредә үзеңне бик тыныч хис итәсен. Син бер нәрсә турында да уйлап, башыңны ватмыйсын. Рәхәтләнеп белем аласың, Кызларга монда беренче көннән үк бик ошады, без монда калырга уйладык. Ярдәмдәге ифтарларга махсус атап Мари Элдагы милләттәшләребез дә килде. Аларның татар мохитендә уза торган авыз ачу мәҗлесләрен бик тә күрәсе килгән. Без Аллаһы Тәгаләнең юлында йөрибез барыбыз да. Безнең безнең пәйгамбәребез әйткән, сез гыйбадәттә булыгыз. Бу Рамазан ае хакына килдек һәм дә бу безнең гыйбадәттән тора. Пәйгамбәребез әйткән, Рамазан аенда күбрәк Коръән укыгыз, күбрәк аралашыгыз, бер-берегез белән мөнәсәбәтләрне көчәйтегез дигән. Безнең татар халкы белән, Казан халкы белән мөнәсәбәткә керешергә, керергә, халыкны күрергә, апаларның анда ничек матур апаларның утырганнары өстәл янында, аларның Коръән укыганнарын ишетергә килдек. Ярдәмдә шулай ук Финляндиядән һәм Швециядән килгән язучы-рәссам кызлар авыз ачуда катнашты. Казандагы дуслары аларны мөселманнарның ничек итеп авыз ачуын күрсәтү өчен ярдәмгә атап алып килгән. Алар Россиядә мөселманлык ничек була дигән тема белән берләштерелгән график новеллалар яза. Кырымдагы милләттәшләребез дә ярдәм чатырларын үз итте. Ярдәмдә узган ифтар мәҗлесләре чын мәгънәсендә төрле милләт, төрле дин, төрле һөнәр һәм төрле шөгыль кешеләрен үз тирәсенә туплады. Алай гына түгел, быел Рамазан аенда Ярдәм тернәкләндерү үзәгендә күрмәүчеләр өчен курслар эшләде. Рамазан ул, Коръән ае, сабырлык ае. Бу айда Аллаһ Тәгаләнең сүзе Коръән иңә башлаган. Курсларга килүчеләр бу айны изге Коръәнне тагын да ныграк өйрәнүгә багышлады. Әбиләрнең һәм бабайларның ихласлыгына исең китәрлек. Алар бөтен вакытларын белем эстәүгә багышлады. Дәресләрдән тыш та бергә җыелып изге китапны өйрәнүне дәвам итте. Алай гына түгел, сиксәнне узган чал чәчле әбиләр 20 рәкәгать тәравих намазларны аяк өсте басып укып, күпләрне сокландырды. Өлкән яшьтә булуларына карамастан әбиләребез уразаларны ихластан тотып, төнге намазлар укып, таңнарны догада каршылады. Әгерҗедән Флүрә әби Коръәнне хәйран шома укый. Ул 70 яшькә җиткәндә генә изге китапны гарәпчә Брайль язуында укырга өйрәнгән. Авырлыктан курыкмасыннар и, өйрәнсеннәр и. Авыр, җиңел түгел, күрмәгән кешегә бигрәк тә җиңел түгел. Бу шулай да өйрәнергә була. Тырышырга кирәк. Аллаһы Тәгаләнең Кәрам Шәрифе бит инде, Коръәне бит инде. Коръән укырга өйрәнгәч, Флүрә әбинең тормышлары үзгәреп киткән. Коръән укый башлагач, күңелләр рәхәтләнеп китте, тынычланып киттем. Менә өйдә дә мин шулай инде бер эшем бетте исә, берәр җиргә, берәр өйдәге эшләремне карап бетердем исә, Коръәнгә барып утырам. Әле ярый, Аллага шөкер, шул бар димен. Нишләрим, хәзер картайгач, әллә нәрсә эшләп булмый. Ә менә әкренләп укыйм бит әле, Аллага шөкер дип. Әз булса да савабы да булыр әле дип, ахирәтемә барган җиремә дип, менә шулай тынычланып, сөенеп утырам. Бик яратам Коръән укырга. Коръән уку, ураза тоту аның күңеленә тынычлык алып килгән. Әлхәмдүлилләһ, ураза тотабыз. Ураза тотар өчен килдек инде, монда бергә-бергә ураза тотуы да рәхәт кеше белән бергә. Таравихларга йөрибез, ураза тотабыз. Сөенеп-сөенеп. Аннан соң инде Буш вакытны бер дә тик утырасым килми. Рамазан аенда Коръән укуга кирәк. Ул Коръән иңгән ай, шуның өчен Коръән дә укырга тырышабыз инде. Башкортстаннан килгән Хәлимә апаның максаты, Коръәнне кагыйдәләрне үтәп, тәҗвид белән укырга өйрәнү, оныкларына дин гыйлемен өйрәтү. Минем ниятем шул Коръәнне тәҗвид белән әйбәт итеп укып, Үземнең балаларыма, оныкларыма да өйрәтергә зур ниятләр белән килеп, шул эшне хәзер дәвам иттерәмен. Балаларым да менә шушы ислам динене куллап-куәтләп, минем монда килеп укып йөргәнемә алар бик шатлар, минем кайтканымны һәмвакыт шатлык белән көтеп торалар. Айныкча оныклар, алар йөгереп-йөгереп каршы алып мине. Нәнәй, нинди сүрәләр өйрәнеп кайттыгыз? Шул өйрәнгән сүрәләрегезне безгә өйрәтәсезме дип йөгергәләп тирә-ягымда йөриләр. Яшьтән Коръән аятларын ятлап үскән, Самарадан килгән Таһирә әбинең Коръән укырга теләге бик зур. Безгә кечкенә вакытта, кечкенә вакытта, сугыш вакытында, сугыштан соң, вот әни ята иде, китап ни юк иде, и безгә әни укый иде, и без әни артыннан повторять итә идек. Вот, догаларны белә идем. Монда килгәнче намаз укый беләгезме? Намаз мин күптән укыйм. Мин күп ел өч ай ураза тотам. Ә быел мына кулым сынган иде былтыр, ана егылдым сильно. Быел гына мин монда ураза, а то өч ай, ел өч ай тота идем. Ходай кабул итсен, Алла кабул итсен, конечно. Ярдәм тернәкләндерү үзәгенә курсларга килүен ул туган көненә Аллаһтан бирелгән бүләк дип саный. Оренбургтан килгән Әбүбәкер абый Ярдәмдәге курсларда укып Аллаһ Тәгаләгә якынайдым ди. Ул инде дүртенче Рамазанны Ярдәмдә уздыра. Җәмәгать белән ураза тотуның никадәр җайлы булуы турында сөйли. Мин бу центрга, бу мәчеткә уже дүртенче ел киләм. Монда мин өйрәнәм Коръән утырга, укуга, Брайль, по системе Брайля, шуннан соң лекцияләр була по ислам дин, в общем, өйрәтәләр белергә. И бик зур рәхмәт, тотка, ураза тотканыбызны, Намазлар, укыган намазларыбызны, теләгән теләкләребезне Ходай Тәгалә кабул итсен. Бөтен мусулманнарга булсын бәхет. Бу дөньяда да, теге дөньяда да булсын бәхет. Монда безгә бик әйбәт. Без сезне алга таба да үзебезнең шәкертләребез белән таныштыруны дәвам итәрбез. Безнең яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Гает көнне исә Рамазан аенда Төркиядән килеп, республика мәчетләрендә тәравих намазларын алып барган дин кардәшләребез Ярдәм мәчетенә кунакка килде. Рамазан ае нәтиҗәләрен Ярдәмдә тантаналы бәйрәм һәм табигатьтә ял итү белән билгеләп үттек. Фонд җитәкчелеге ел дәвамында һәм Рамазанда тырышып эшләгән хезмәткәрләрне бүләкләде һәм хөрмәтләде. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен махсус әзерләнгән видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион Имам сүзе сәхифәсе көтә. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын, әҗерен бирсен, бәрәкәтне артырсын. Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вәссалату вәссәламу галя хайри халкихи Мухаммад ва галя алихи ва сахбихи ва сәллиму тәслиман. Әмма бәгъд. Мөэмин мусульман кардәшләрем, шушы бәрәкәтле кичәләрдә олуг булган җомга сәгатьләренә дә аяк атладык. Шушы мөмкинлекләребез бәрәкәтле, олуг, сәгадәтле булса иде, һәммәбезгә дә Аллаһ Хак Сүбхәнә Тәгаләнең олуг сәламе ирешсә иде. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөэмин мөселман кардәшләребез! Карыйк әле, җәмәгать, Аллаһ Хак Сүбхәнә Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә нинди үгет-нәсыйхәт китерә икән? Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Фасалли ли раббика ванхар ди Аллаһ Хак Субхана Тәгалә. Фасалли ли раббика ванхар ди. Ягъни ничек шушы аятны без төшенә алабыз җәмәгать? Намаз укы һәм дә корбаннар булдыр ди. Намаз укы һәм дә корбаннар булдыр диеп әйтмиме Аллаһ Хак Субхана Тәгалә? Һәм карыйк җәмәгать. Менә әлхәмдүлилләһ Биш тапкыр төп намазыбыз бирелгән. Без аны калдырмыйча укырга, тырышырга тиешбез. Ә ул безгә олуг бәрәкәт түгелме? Һәм дә инде Аллаһ Хак Сүбхәнә Тәгалә әйткән, корбаннар чал, корбаннар булдыр диеп. Без хәзер корбан дигәч уйларга мөмкинбез, әйе, менә хайванны чалырга да, хайванның итен таратырга, Шуның белән корбан булды диеп. Җәмәгать, ә уйлап карыйк әле, вакытыбызны без изге гамәлгә сарыф итергә, корбан итергә тиеш түгелме? Һәм инде, җәмәгател мөслимин, без инде үзебезнең мөмкинлегебезне сарыф итеп, изге гамәлгә кулланырга тиеш түгелме? Болар барсы да корбанга кермиме, җәмәгать? Болар барсы да корбанга кермиме? Һәм инде Аллаһ Хак Сүбхәнә Тәгаләнең бәрәкәтенә шул сәбәпле без ирешмибезме? Һәм инде җәмәгать, әле Аллама шөкер, шушы форсатларыбыз бар, шушы мөмкинлекләребез бар үзебезгә бәрәкәткә, сәгадәткә, игелеккә ирешүгә. Әле тагын бу гамәлебезнең төп, асыл мәгънәсе дә бар түгелме соң? Безнең гамәлләребез бездән соң килгән буыныбызга, сабый балаларыбызга да бик кирәкле түгел микән? Моны да ачыклау өчен бер мәсьәләгә тукталыйк сезнең белән. Менә күзаллыйк сабый баланың туган вакытын. Тугач та сабый бала нәрсә эшли? Елап җибәрә. Моны табиблар нәрсә диеп исбатлыйлар? Баланың үпкәләре язылды, шуңа күрә сулап җибәрүдән ул елый ди. Ә дин бу мәсьәләгә ничек аңлатма бирә? Сабый бала тууы белән аңа шайтан һәм дә аның 70 ярдәмчесе килеп кагыла ди. Һәм бала шушыны күреп, ата-анасына мөрәҗәгать итә икән. Әй газиз әтием, әй кадерле әнием, менә мин дөньяга килдем. Аллаһ Хак Субхана Тәгаләнең рәхмәте белән шушы дөньяга аяк атладым. Миңа хәзер шайтан, аның 70 ярдәмчесе килеп кагылды. Менә сез мине шайтанның кочагыннан коткаручы булырсызмы? Гомер мәктәбен дөрес итеп укытучы булырсызмы? Һәм тиешле хак юлга мине кертерсезме? Әллә инде шайтанның кочагына сез мине оручылардан булырсызмы дип, аның мөрәҗәгате түгелме? Җәмәгать, димәк, безнең тырышуыбыз, намазларыбызны калдырмавыбыз, шушы вакытында гамәлләребезне үтәвебез, иренеп, ялкауланып ятмавыбыз әле сабый балаларыбызга да олуг үрнәк, олуг бәхет-сәгадәт түгелме? Шушы мәсьәләләрне тирәнтен уйланыйк, җәмәгать, фикерлик һәм тирәнтен изге гамәлләргә керешик һәм нык булыйк, уяу булыйк. Шушы гамәлләребез дөньяда дөнья бәхете, ахирәт сәгатендә ахирәтнең иң олуглыклары булу насыйп вә мияссәр булса иде. Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.